koyunlar orasına kilgen idin şillekke. Işıradın kaşı gittin yalkını saldın yürekke. Şillekli şeylerini hudut almamın yemin. Duyamın irinlerinde payın şile gittemin. Şillekli şeylerini hudut almamın yemin. Duyamın irinlerinde payın şile gittemin. В центре республики причина обильных дождей циклон, который пришел к нам с запада и постепенно смещается на север. С его передвижением связан и ветер, порывы которого достигают 18 сантиметров в секунду. Влияние циклона скажется и на погоде в выходных. Вот mana shundan sig'iymi dege prognoz погодаларга шалини синими. Может быть кратковременные дожди. Апокалипсис кратковременные дожди. Малооблачно. Да, малооблачно. Еще прогноз погоды усилием была потом Россия. Şunu bitne oldan etirge bulam. Halk келеді. Мына без мата никак не нужно, без мата. Все ругаются, что нет хорошей погоды. Чего вы ругаетесь все? Ругаете, да ругаете эту погоду. Ладно, будет ли? Сколько лет подряд лето было? Сейчас ему нельзя расслабиться, видите ли. Тоже человек может отдыхать хочет.
Ой, лучше бы вышли бы в огород и хорошенько поработали бы, пока солнца нет. Вот я понимаю, хорошая погода для работы. Главное, чтобы дожди были. Дожди будут, и кишель будет, и беренги будет, и лук будет. Все будет. Главное, дождь. И жаль, чтоб не было, чтобы так хорошо так вышел, отработал. И так и не вспотел. И ветерочек так подул тебе так. Ой, прям вот. Вот не погода, а вот рай для работы. Вот. Хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Төмәндә Татар авылында халык үз көче белән төзегән мәчет ачылган. Ул Багай районының Кече Уват авылы уртасында урнашкан. Халык сөйләве буенча күп еллар элек бу урында иске мәчет торган була. Ул булмаган вакытта да Динар хәзрәт Исмәгыйлов җитәкчелегендә дини бәйрәмнәр, ашлар үткәрелеп барган. Яңа мәчет 3 ел төзелгән. Башкорт язучысы Айгиз Баймөхәммәтовның «Калдырма әнкәй» әсәре бестселлер тамгасы куелып, татар телендә 3000 дәнә тираж белән басылып чыккан. Китапның татарчага тәрҗемәсен Татарстан укытучылары сорады. Минем китапларны әдәбият дәресләрендә укучыларга укыйбыз дип, миңа хатлар язалар иде ди Айгиз Баймөхәммәтов. Тиражның зур өлеше укучыларга барып ирешәчәк. Казанда язучының үзе белән дә очрашу үткәрү планлаштырыла. Ульяновск китапханәсендә татарларга багышланган чара була. Китаплы яллы көнендә катнашучылар татарлар тарихы, әкиятләре, легендалары, җырлары, биюләре, Сабан туй бәйрәме белән танышачак ди оештыручылар. Киләсе атнада һава торышы үзгәрешсез калачак ди синоптиклар.